Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Куда мы мелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру татарның бөек әдибе Габдулла Тукай иҗаты. Тормышындагы үзенчәлекле фактлар һәм Тукайның туган көне уңайыннан Казанда узучы чаралар хакында. Тик фәкать милләткә, хезмәткә мәхәббәт миндә бар. Минемчә монда ям да бар, ләззәт дә бардыр, тәм дә бар. Бу дөньяда ни бары 26 ел гомер яшәп, милләтебез өчен шиксез хезмәтләр башкарган мәшһүр әдибебез Габдулла Тукайның тууына быел 138 ел булды. Яздан айрып булмый Тукайны. Язда килгән, язда ул янган дип язган иде шагыйрь Рауил Фәйзуллин. Чыннан да язул һәр вакыт Тукайны хәтерләтә. Шагыйрьнең туган көнендә, туган тел көне дә билгеләп үтелә. Ел саен 26 апрельдә Казан үзәге бәйрәм рухыннан гөрләп тора. Шушы көнне сәнгатебез үсешенә зур өлеш керткән шәхесләргә Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләре дә тапшырыла. Тукай безне бала чактан су анасы, шүрәле әкиятләре, туган тел, туган авыл шигырьләре белән җитәкләп ала да, мәхәббәтне зурлаучы, гыйлемгә өндәүче, өмет тулы шигъри тәлгәшләре белән яшьлеккә алып керә. Алга таба тирән фәлсәфәсе, тормыш, яшәеш турындагы уйлары белән гомер күзенә озата. Шулай итеп, шагыйрь безнең белән гомер буе янәшә атлый. Габдулла Тукайның авыр бала чагы хакында һәркем яхшы белә. Кечкенә апуш дигәндә аның кашык һәм икмәк тотып идәндә утырган рәсеме күз алдына килә. Тик шунысы кызык, Тукайның кечкенә вакыттагы фотосурәтләре сакланмаган. Дөресрәге, ул бала чакта бөтенләй фотога төшмәгән. Димәк, кечкенә апуш рәсеме художник фантазиясе генә. Шагыйрь 1903 елда 17 яшендә генә беренче тапкыр объектив каршына басарга җөрьәт итә. Ул фотога төшергә яратмаса да, архивларда әдипнең 2 дистәгә якын фотосурәте саклана. Төрле рәссамнар фантазиясе белән тудырылган Тукай портретларының чиге юк. Талантлы скульпторлар иҗат иткән Тукай һәйкәлләре дә төрле шәһәр районнарының урамнарын бизи. Тукай туган көнен киң җәмәгатьчелек бар татар дөньясы билгеләп уза. Быел шаралар исемлеге айрыша да зур, саллы тоелды. Шул шараларның иңнәрен телевизор караучыларыбыз игътибарына да тәкъдим итәбез. Мисал өчен, Габдулла Тукай әдәби музейында Бөтен Россия Тукай укулары фәнни конференциясе гөрләде. Музей тора, Аллаха шөкер. Люди приходят, дети, вот буквально недавно казахские группы из нашего пединститута, они изучают Тукай. Тукай, в отличие от того, что в России, в Казахстане изучается и в школах, и в институтах. И вот когда они начинают проходить Тукай, они ко мне приходят в музей, я провожу экскурсии, и с ними интересно, дети уже подготовлены, они не просто так, как зеваки с улицы приходят, а задают вопросы, им интересно все это. Вот 20 числа планируем провести тукайские чтения. У нас они уже ежегодные проходят. До 100 человек участвует, учеников на 4 языках: на татарском, на русском, на казахском, на английском языке звучат стихи Тукая. Конференцияда Россия һәм төбәк әдәбияты, тарихының актуаль проблемалары, әдәби музейлар үсеше аспектларын өйрәнү, мәдәни мирасын саклау буенча мәсьәләләр тикшерелде. Тукай музейының директоры Гүзәл Фәрдиновна белән исә соңгы елларда чыккан җыентыклар хакында сөйләштек. Мәҗмугай әсәр китабы. Бу китапта Тукайның үзе үләренә, соңгы көннәрдә үзе туплаган, халкына калдырырга теләгән шигырьләре кергән. Мәҗмугай әсәр беренче тапкыр 1914 елда Казанда гарәп графикасында татар телендә нәшер ителә. 1918 елларда кабаттан басыла. 1933 елда Токиода татар телендә нәшер ителә. Ә кириллицада менә бүгенге графикада бары тик берничә ел элек кенә басылып чыкты. Һәм шулай ук биредә нәшрият 1914 елда фотограф яллап, ул инде Кривам Карезельфагар була Тукай яшәгән авылларга чыгарып җибәрә аны. Һәм шул фотолар да әлеге җыентыкка кертелә. Һәм менә бу китапны сату турында рекламалар 20 гасыр башында менә ул яңа өйрәнү юнәлеше. Мәсәлән, анда бер реклама текстын әйтә.
Һәр өйдә булырга тиешле китап дип, менә шушы китапны тәкъдим итеп сата торган булалар. Әлеге китап 5 төрле бәядән сатыла. Иң арзаны 20 тиен, иң кыйммәтлесе 10 сум тора. Менә карагыз әле 20 гасыр башында ничек инде модерн стилендәге рамкалар куялар, менә шундый иллюстрациялар куялар. Без китапны чыгарып кына калмыйбыз, ул иллюстрацияләрнең тарихларын да өйрәнәбез. Зайцев дигән рәссам була. Тукай үзе карап торып рәссамга киңәшләрен биреп ясады. Ләкин рәссам аны алдалый. Бу рәсемнең төп нөсхәсе рус әдәбиятына хрестоматияда Чемберс Белибина рәсеме була. Ул шуны алады, ана геройларына татар киемнәрен кидерә. Һәм инде Тукай әле соңыннан тагын ачуланып та йөри. Татарлар шәй эчәргә ярата дигәчтен дә бабай кадәрле самавар ясап куярга кирәк түгел иде. Әсәрнең төп герое Псине кичкенә генә итеп ясады ди. Сүз күңелле сәхифәләр басмасы хакында барды. Бу басмалар әле соңгысы булмас. Чөнки Тукай иҗаты актуальлеген югалтканы юк. Язучылар язмышы хакында уйланганда, иҗади хезмәт белән җан асрап булам икән дигән сорау туа. Габдулла Тукай исә заманында иң кыйммәтле шагыйрь булып исәпләнгән. Язылган һәр шигырь юлы өчен аңа 50 тиен көмеш яисә алтын белән түли торган булганнар. Шагыйрь язмаларын гәҗит журналларга биргән вакытта төрле тәхәллүсләр кулланган. Бүгенге көндә галимнәр Тукайның 70-кә якын тәхәллүсе булуын дәлиллиләр. Алар арасында Кырмыска, Шүрәле, Тәртә башы, Дыгачы, Бер фикерче, Бик усал, Болгар, Милләтче, Мәҗнүн, Мусафир, Хәйләсез, Чапансыз, Җен һәм башка имзалар бар. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, Тукай татар, гарәп, фарсы, төрек һәм рус телләрендә ирекле аралашкан һәм язган. Бу бит гаҗәеп күренеш. Әлеге факт шагыйрьнең ни дәрәҗәдә гыйлемле, киң кырлы, акыллы шәхес булуын күрсәтә. Замандашлары сөйләве буенча Габдулла кием салымга артык игътибар итмәгән. Аның хакындагы истәлекләрдә шундый бер язма бар. Көннәрдән бер көнне шагыйрь базардан яңа пиджак ала. Ул 2 размерга зуррак булып чыга. Тик Тукайның моңарга исе китми. Бер дә кыенсынмыйча, ул аны шактый озак киеп йөри. Әдип халык җырларын бик тә яраткан һәм аларны җыю буенча ифрат күп эшләр башкарган. Шагыйрь 1910 елда Шүрәле тәхәллүсе белән имзаланган, халык моңнары дип исемләнгән үз эченә 28 җыр тупланган китап та бастырып чыгарган. Габдулла Тукайның Казанда Болгар кунакханәсенең 40-нчы бүлмәсендә яшәгәне күпләргә мәгълүм. Әмма Тукай әлеге кунакханәдән тыш 1907 елда Сарай кунакханәсе номерларында, соңрак кыска гына вакыт Свет кунакханәсендә, 1912-1913 елларда Амур кунакханәсендә дә яшәгән. Тукай иҗатында мәхәббәт темасы тирән һәм нечкә. Аның тормышында эз калдырган хатын-кызлар берничә генә. Җаекта яшәгән елларында Тукайның ошатып йөргән 2-3 туташы булуын язалар. Һәм аларның барысының да исемнәре Фатыйма булуын искәртәләр. Ә инде Казанга күченеп килгәч, шагыйрь күңеленә һәм иҗатына йогынты ясаган туташлар исемлегендә бары тик Зәйтүнә Мәүлүдова гына була. Зәйтүнә Тукайның замандашы һәм дусты, язучы Фатих Әмирханның туганы. Яшьләрнең танышуына сәбәпче кеше дә Фатих Әмирхан. Алар нибары 3 мәртәбә очрашалар. Һәр очрашу кыенлык белән уза. Тукай я чыгып китә, я салкынлык күрсәтә. Ләкин бер кичә алдыннан ул Зәйтүнәгә контрамаркамы, билетмы бирә. Очрашырга сөйләшәләр. Тик очраша алмый калалар. Зәйтүнә Казаннан күченеп киткәндә дә Тукай аны затырга килмәкче була. Әмма сыңга кала, пристаньга төшә алмый. Тукай Зәйтүнәгә һич кенә дә битараф булмаган. Тик сәламәтлеге, күзендәге ак табы аркасында мәхәббәт хисләрен куертудан үзен-үзе тыйып торган. Тукай укуларында алпат галимнәребез, телче, мәгърифәтчеләребез, филологларыбыз да фикерләрен җиткерергә ашыкты. Габдулла Тукай иҗаты һәр вакыт үзәктә торды. 1946 елда Якуб ага Агишев Габдулла Тукай иҗаты шәхесе буенча кандидатлык диссертациясе яклады. Һәм аннан соң инде без Зыя Искужинны күрәбез. Яки Мөхәммәд Ша Маминнар Тукай белән бик мавыгып шөгыльләнәләр. Һәм Хатип ага Усман менә ул да бит шушы институтның аспиранты.
шушы вакытта шигыр техникасын, шигыр теориясын, татар шигырының, шигыриятының үзенчәлекләрен өйрәнүгә игътибар итә һәм әйтергә кирәк. Безнең Хатип Госман Казан дәүләт университетында инде шигырият мәктәбенә нигез салып үстереп җибәрде. Шунысы сөйенішлі, конференция эшнең нәтиҗәләре буенча материаллар җыентыгын чыгаруда планлаштырыла. Бұл татар халқының рухи символы, рухи әйдәмәне. Шулай ук түрки халыкларының бу җитмәслек зор фигурасы. Әлбәттә, татар халқының рухи символы дигәндә, аны патша әмере белән дә, КПСС өлкә комитет карары белән дә, президент указы белән дә билгеләп куймаганнар. Татар халкы аны табигый рәвештә үзе рухи әйдәмәне итеп сайлаган. Һәм менә Габдулла Тукай инде бер гасырдан артык татар халкына хезмәт итә. Бит чыннан да шулай, теләсә кайсы милли шараны аның туган телен җырлап тәмамлыйбыз. Аның гыйбарәләре театрларыбызда, музейларыбызда эленеп тора. Күпме замана шагыйрьләре аның иҗаты белән илһамлана. 12 лет Тукай провел у нас. Естественно, сохранились очень много мест, которые... Вот, например, музей в доме Матагулы Тхватуллина, учителя Тукая. Потому что там это как бы был центр культуры нашей татарской молодежи, что собиралась вместе с Дмитрием. Камиль Матуги там был, в этом доме родился. Там они с Тукаем обсуждали газеты, журналы, которые выходили на татарском языке. Ведь журнал Аль-Гаср Аль-Джазид и сатирический журнал «Уклар» впервые вышли именно уральский. И благодаря вот этим журналам, которые выпускал Камиль, газетам, Тукай стал известным. Если бы его не было, был бы провинциальный поэт, которому, приехав в Казань, пришлось бы очень тяжело пробиваться, как говорится. Конференцияга барлыгы 50-гә якын эш кабул ителгән. Мәскәү, Санкт-Петербург, Самара, Екатеринбург кебек төбәкләр дә читтә калмаган. Галимнәр үзләре конференцияны уңышлы һәм нәтиҗәле узды дип бәяләде. Габдулла Тукай каян көч алган, кыска гына гомердә ничек шул кадәр иҗат итеп өлгергәндер, әйтүе кыен. Шагыйрьнең үзе исән чакта ук 22 исемдә 46 китабы нәшер ителгән. 1917 елга кадәр Тукайның 72 китабы 221,900 нөсхәдә басылган. Тукай вафат булган көнне Казанда рәсми булмаган матәм көне игълан ителгән. Шәһәрдәге кибетләр, заводлар эшләүдән туктап торган. Фабрикаларда кыска эш көне игълан ителгән. Бу көнне мәктәп-мәдрәсәләрдә укулар туктатылган. Ул заман өчен хатын-кызларның зиратка баруы тыелган булуга карамастан, Татар хатын-кызлар гимназиясе җитәкчесе Фатиха Аитова укучы кызларга Тукайны күмәргә барырга рөхсәт иткән. Тукай вафатыннан соң Казанда тышлыкларына Тукай сүрәте төшерелгән кәнфит, шәм, сабыннар чыгара башлаганнар. Тукай музеендагы экспонатлар арасында шагыйрь сүрәте төшерелгән кәнфит тышлыгын әле дә күрергә мөмкин. Әлеге кәнфитләрне Казан сәүдәгәре Вәлиулла Ибрахимовның Шамил йортында урнашкан Альфа кондитер фабрикасы чыгарган. Үлеменнән соң шагыйрьнең йөзеннән гипс битлек төшереп алынган. Бүгенге көндә ул Казандагы Габдулла Тукай әдәби музеенда саклана. Үз вакытында Дәүләт музееның әдәби экспозициялар бүлеге хезмәткәрләре, сынчылар Садри Ахун һәм Бакый Урманчы битлекне өйрәнеп, аның чыннан да шагыйрьнең йөз чалымнарын тулысынча күчерүен белдерә. Бакый Урманчы гасыр башында мондый битлекләрне гадәттә Казан университетының медицина факультеты студентлары төшергәнлеген хәбәр итә. Шагыйрьнең йөзеннән гипс битлек төшереп алу хәстәрен кем оештыргандыр билгесез. Шунысы анык, Тукайның якын дусларыннан берәү аның кадерле чалымнарын киләчәк буыннар өчен саклап калырга теләгән. Бәлки Фатих Әмирхандыр. Чөнки 1926 елга кадәр, ягъни Фатих Әмирхан вафат булганчы, бу битлек аңарда сакланган. Казан шәһәрендә Габдулла Тукайның 3 һәйкәле бар. Аның берсе Тукай исемен йөртүче скверда, икенчесе Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бинасы янында, һәм өченчесе шагыйрьнең җәсәде күмелгән яңа татар бистәсе зиратында.
Казан циркыда Тукай туган көнен билгеләп узачак. 10 көн рәттән биредә Пешән базарында дип аталучы тамаша гөрләячәк. Өр-яңа программа Казан тамашачысы өчен генә түгел, республикабыз мәдәниятен килгән туристларга, кунакларга да тәкъдим итү өчен бер чара булып тора. Очень рада счастлива, что Никита Зинурович согласился выступить режиссером этой постановки, потому что для него это тоже, наверное, опыт такой впервые. Мы надеемся, что наши уважаемые зрители нас поддержат. И, конечно же, та задача, которая стоит министру культуры Ираклию Наилову, о том, чтобы наша цирковая школа, наш цирк, он был представлен именно нашим национальным, простите за то, что много слова нашим, но это действительно это наша гордость. Тамашаның сюжет линиясына килгәндә, әлбәттә, төп герой Тукай. Ул очраклы гына рәвештә циркка килеп эләгә. Биредәге артистларга, клоуннарга таң кала, алар белән бергә шаяра, эше катып көлә. Тукай ролен Камал театры актеры Артур Шайдуллин һәм хореограф Нурбәк Батулла башкара. Тукай төрле булгандыр инде ул. Иҗат кешесе төрле булса гына кызык буладыр дип уйлыйм минемчә. Тукайга килгәндә, әлбәттә, бу бик зур җаваплылык, чөнки бу легендар шәхес һәм үзем биргә ярата торган актер буларак Тукайны тән аша, хәрәкәт аша, аның уй кичерешләрен, аның хыялларын, эмоцияларын минималь сүз рәвешендә хәрәкәт аша җиткерергә тырышырбыз Нурбәк белән. Әсәрнең бер өлешендә Тукай гашыйк була. Зәйтүнәсен ул илһамның үзенә тиңли. Бу роль исә җырчы Илмира Кәлимуллинаныкы. Бу миңа калса шундый экстремаль эксперимент. Миңа бик ошады. Көн сайын уянгач, минем менә бу качелегә утырып, жух итеп җырларга шундый хыялым бар. Бәлки мин киләчәктә үземнең яңа концерт программаны циркта ясармын, кем белгән. Зәйтүнә һәм Тукай образы ул әзрәк кенә символ. Һәм мин үзем музада, мин үзем мәхәббәттә, мин үзем хыялда. Менә бу образ качель белән бергә һавада миңа калса 100%-ка тамашачыга йөрәккә уза торган. Туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Туган телебезне юкка гына Тукай теле дип йөртмиләр. Чөнки туган телнең әһәңен, ямен саклауга, милләтнең аңын, рухын үстерүгә шагыйрь үзенең җанын багышлаган. Киләчәктә дә Тукай безнең белән янәшә атлар. Иҗаты әле күп буыннарны тәрбияләр дигән ышанычта калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татарның бөек әдибе Габдулла Тукай иҗаты, тормышындагы үзенчәлекле фактлар һәм Тукайның туган көне уңайыннан Казанда узучы чаралар хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Юрак зашлыш моя.
Чаваш челги бурчухне тінже бүтмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.